Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моңга гашыйк тамашачыларыбыз. Һәммәгезгә күтәренке кәефләр теләп, чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруын башлыйбыз. Беренче тәбрикләү хатыбыз Краснояр авылында олы юбилейын билгеләүче Уазилә Зинатулла кызы Гыйлметдиновага багышлана. Хат юлларына күчәбез. Ел сайын безнең гаилә өчен көтеп алган изге көн бар. Ул 16 ноябрь. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз булган әнкәебез, картыебыз, яракаебыз, кодагыебыз Гыйлметдинова Уазилә Зинатулла кызының туган көне. Кадерле безгә, күз нурыбызга Ходай Тәгалә быел 80 яшьлек зур юбилей бүләк итте. Тормыш күгебездә якты кояш булып балкып торучы сөекле әнкәебез 1939 елның 16 ноябрендә Әтәч авылында Хәлимә һәм Зинатулла Әхмәдуллиннар гаиләсендә якты дөньяга аваз сала. Бүгенге көндә кадерле без Краснояр авылында матур, игелекле гомер кичерә ул. Әнкәебезнең бала чагы авыр сугыш чорларына туры килә. Яшьли әтисен югалта. Әнкәебез бәләкәйдән үк эш серләренә өйрәнеп үсә. Әнисенең уң кулы ярдәмчесе була. Мәктәп еллары Бозытамак авылында үтә. Мәктәпне тәмамлагач, хезмәт юлын туган колхозында башлый. Сылу кыз булып үсеп җиткәч, 1961 елны бар дөнья ап-ак карга капланган сихри мизгелдә әткәйбез Гыйлметдинов Фәгать Сәгабетдин улына кияүгә чыга. Матур итеп тормыш корып җибәрәләр. Үз яларын кору, йорт салу максаты белән янган 2 яшь йөрәк бергә урман кисәргә баралар. Үз көчләре, тырышлыклары белән күркәм итеп йорт тергезеп, безгә мәхәббәт җимешләренә, 4 балаларына, 2 улларына, 2 кызларына гомер биреп, һәрберебезне яхшы итеп үз үрнәкләрендә тәрбияләп үстереп, укытып, башлы, күзле иттеләр. Безнең әнкәебез олы йөрәкле, изге күңелле кеше. Гомер буе картыебыз биянасы белән бергә тату, матур гомер кичереп, аны яхшы итеп тәрбияләп, соңгы юлга узаттылар. Әнкәебезнең хезмәт юлы тынгысыз хезмәттә үтте. Колхозда ал-ял белми тырыш хезмәтен салды. 1980 елда клубка эшкә керә. Шәшү, урак, урып җыю чорларында басуда тир түгеп эшләгән басу батырларын тәмле-тәмле аш-сулар белән сыйлый. Әнкәебез кайда гына, нинди җирләрдә генә эшләсә дә, һәрвакыт эшен җиренә җиткереп, намус кушканча эшләде. Алдынгылар рәтендә булды. 1994 елда әнкәебез хаклы ялга чыгуына карамастан колхоз эшендә ярдәм итте. Кызганычка каршы әнкәебезгә тормыш авыр сынаулар да бирде. Матур итеп яшәгәндә 1991 елны бар дөнья чәчкәгә күмелгән май аенда уллары Азат фаҗигале вафат булды. Әнкәебез бала кайгыларын сабыр гына кичерәләр. Инде 2002 елда сөйгән яры әткәебез, карт әтәебез, ярак бабаебыз безне мәңгелеккә ташлап китте. Кадерләребезнең урыннары оҗмах түрендә булсын. Алар мәңге безнең күңелләрдә яши. Әнкәебезнең күңелләре әрнеп еласа да, йөрәккә аларны сагынып сыкраса да, бирешмәде. Безнең балалары, онык-оныкашлары өчен яшәргә үзендә көч тапты. Әткәебезнең төсен югалтмыйча, күпләп мал-туарын асрап, умарталар тотып, матур итеп яшәде. Әнкәебез авырлыкларга бирешмичә, туган йортның утын сүндермичә, әле дә балаларына, оныкларына, оныкачларына олы терәк, үрнәк булып яши. Бердән-беребез, күз нурыбыз, әнкәебез.
Килер көннәребезгә матурлык өстәп, төпле киңәшләрен биреп, безнең шатлык сөйнешләребезгә куанып, һәммәбезгә дә кирәк һәм терәк булып, бер кашанда кайгырмыйча гына гомер кичерүләрне телибез. Син газиз, үрнәкле әнкәй булып яшисең безгә. Сиңа сокланабыз, тиңләшергә тырышабыз. Синең белән горурланып, синнән үрнәк алып яшибез. Карап торган кешебез, таянычыбыз һәм терәгебез син, безнең әнкәебез. Шулай туган нигезебезне балкытып, исәнлек саулык белән безне һәрчак шулай сагынып, җылы карашларың, тәмле ашларың, ихлас елмаюларың белән тагын бик күп еллар көтеп торсаң иде. Без дә сине шатландырып, сөендереп кенә яшәтергә тырышырбыз. Рәхмәт сиңа, әнкәй, барысы өчен дә. Олы юбилеяң котлы булсын. 80 яшь ул матур чак. 100-гә дә җит, әнкәй, бәгъребез. Яшәү серен белгән кешеләргә ул да аздыр әле, кадерлебез. Без килербез, әнкәй, кошлар булып, сайрап кына синең яныңа. Без сөенәбез, әнкәй, без бәхетле, бу дөньяда синең барыңа. Син булганда безгә яшәү ямлы, игътибарың безгә көч бирә. Бәхетле көннәрне озынайтып, яшик әле шулай гел бергә. Йөрәк түребездән чыккан иң изге теләкләр белән балаларың Ришат, Рәзинә, Рәмилә, кияү киленнәрең Рима, Гөлмирә, Радим, иң якын гаилә дустыбыз Гөлнара, аныкларың Аделия, Илдар, Ринат, Дарья, Айгөл, Әлфия, Игорь, Руслан, Рәзифә, Регина, Рәмил, аныкачларың Рөстәм, Жангир, Аида, Мансур, кыда-кыдагыларың Галимә, Разалиев, Гөлнара, Айдар, Гүзәл. Хөрмәтле Вазилә Зиннатулла кызы Гыйлметдинова, 80 яшьлек юбилеегыз котлы булсын. Балалар, нык-ныкачлар, кыда-кыдагылар, туганнар куанычында каршы алырга язсын киләсе елларны да. Исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, имин көннәр теләп, сезгә җыр-моңнарыбызда тапшырырга ашыгабыз. Олы юлга чыгасың әнием, әйләнәсең инеше буйларын. Әллә эзләп төштең микән шунда? Син үзеңнең яшьлек елларын. Рәхмәт әнием яшьлек елларыңа, безне сөйгән назлы кулларыңа. Рәхмәт безгә сөю булып күчкән, күңелеңнең моңлы җырларына. Әнием минең бер үк борчылмасын, үтә диеп яшьлек елларын. Синең яшьлек безгә күчкән әле, сине сөя ул һәм кызларын. Рәхмәт әнием яшьлек елларына, безне сөйгән назлы кулларыңа. Рәхмәт безгә сөю булып күчкән, күңелеңнең моңлы җырларына.
Рәхмәт әлием яшьлек елларына, безне сөйгән назлы кулларыңа. Рәхмәт безгә сөю булып күчегән, күңелеңнең моңлы җырларына. Yazılar, şeyler kabatlana kile, biz bit eni senin davamın, şulay bengi davam eder jirde. Sen qabızgan ömür nurların, Rəhmət əliyim yaşlık yıllarına, bizini süygən nazlı kullarına. Rəhmət bizgə süyü bulub kuşegən, Күңелеңнең моңлы җырларына. Рәхмәт әлием яшьлек елларына, безне сөйгән назлы кулларыңа. Рәхмәт безгә сөю булып күчегән, күңелеңнең моңлы җырларына. Рәхмәт безгә сөю булып күчегән, күңелеңнең моңлы җырларына.